әлеге көйне бірінші ахыңнарынан үк танып алғансыздар. Наласа ауылы күйі бұл. Біз бүгін данлыклы Наласа ауылында Мөнир һәм Әлфия Сабировлар гаиләсендә қонақта. Наласа ауылы күйінің әлеге гаиләгә ни дәрәҗәдә нисбәтлеген бүгінге гаилә учагы тапшыруында бергәләп ачыкларга тырышырбыз. Бергәләп җырлашырбыз, көйләшербез, Аллаһы буйрса. Шифалы яңгырдан соң күлмәген яңарткан авыл табигаты күңелләргә җырсыман урала. Төзек мотор йортлары, караулы бакчалары, Наласа элек-электән мул тормышлы гөрләп торган авыл. Бу моторлыкларга хузурланырга вакытыгыз каламы? Чагыз. Анкарага күп вакыт кирәкми бит. Аны теге көне буе карап тормыйсың бит, андай биргә. Ну, чыгып карагыз, бер карап килсәндә бик приятно. Капкаты менә сыккач, кыйма гына күренгән кешеләр дә бар. Карамыйтам безнең шундый мотор икән дип карыйбыз. Мөнир абый, гармончы, җырчы егеткә күз салган кызлар күп булгандар. Иләнәм дип кайтып әйткәч, әти ничек каршы алды? Шушы җирлектә генә бетмәдеме кызлар, димәдеме? Безнең әти белән әни беребезгә дә менә син шуңа илән, син шуңа иләнмә дигән андый cümleler, andi sözler bulmadı bizge. Mana özünüzün kimge telisiz, şuna ilenesiz, bizge andi ukazaniler bulmadı. Nersesi bilen şeyli bitti Münir abi? Qaysı sıfatları bilen? Elle tanıydı. Bilmeyim nersesidir şeyli bitti. Mene sразу kurgaş, özünlük iken anlıyorsun. Bana başta aşamıydırıyor. Ben onu kuredireyim. Biz bit institutta bir nide jiribiz. Manda hatlı tişken şeşleri, şunday şeşler üsken idi mi? İyi, şunday aşamayım. Mena bir de onday uzun şeşli kişiler, Mudinlarında jınlar bulan kişiler vapşe yaratmayım. Mena kişilerini aşamadı olmaya baştan. Biz praktika bitirip kayttık. Münirler praktika kiterge jiyinalar. Şu vakitte bir sınga beyram ettik indi biz. Şunda jıyıldık da bizning oğullarını şakırdı şimdi Reif. Münir kurşu bilmede tıra iken. Şundan bayançı gerek bizge bayançı yok. Münir'in siyle bitiriydi kalayanın siyle. Nasıl bravo Münir eyde kirindi deyip. Ey meytam kiresi de kelmeyi kitap kırdıydı bu. Ne kırdım indi min. Kırgeç de in birinci elfiye havrek kustuştu bitir. Şundan yeni şeyde Türkiye'de gelmiş. Şol kişiden sonra zata vardım indi. Oldayı bırakmadı. Şundan zirip gitti indi biz. Alabugada mügallimlikке okugan şaklары bu. Очрашулар hayran devam итә. Шактый вакыт аралашкач, беренче күрешүдә парлап җырлаган, кийингенә ишетеп белгән Наласа авылына Аксубай кызы Әлфия килен булып төшә. Әти белән әни бик яратып каршыладылар. Үземдә бик яратып, миңа әни бик ошады, бик шибәр, шундый затлы ханым инде. Менә әйтеп күрсәтим әле бер ни авырттык бит инде, авыр чакларны сөйләгәндә әйттем. Шул вакытта әти нигә килде инде? Больницага хәл белергә килде. Икебез ике больницада әти Мөнир җанына кергән, минем җанга да килгән инде, җаным шунда аңа калдырган да әйберләрен. Аңа дигән ашны да миңа килгән 2 литр ашы янда. Шуннан хәзер сораган инде бу менә Сабирова Әлфия кирәк миңа дип. Шуннан теге аның малае да врач инде Казанда эшли торган Кем апай, Нурҗихан апай әйтә инде. Сорадым ди әтиеңнән ни Әлфиянең кемесең сез? Бик ошашкансыз дип әйткән инде. Ул Әлфия нени киленем, сары песием, үземә шаган баландин ди. Шулай итеп яратадыр ул мине. Баландин дигән сүзне үземә шаган баландин дип. Әле дә килешәбез шул сүздән. Бик яраттылар, бик яратып яшәдем әти белән. Сынаулы вакытларын шаярту катыш искә алса да, ул чорда
жиңеллеге килгәнче сабыр иткән яшь килен. Юллама буенча шит авылга килеп яшәргә мәҗбүр булган яшь парның катлаулы чаклары шактый җыела. Әллә ничә мәртәбә чемоданнарны тутырып китәм диyor. Җыенып беткәнем инде белсәгез. Менә шул чемоданнарны туплагач китәм дип атлаганда нәрсә тотып калды иң беренче? Иң беренче Гәүһәр апайлар инде. Әлфия ул авырлыклар килә дә китә. Сабыр ит диде. Мөниргә әйтәм инде, мин әллә ничә мәртәбә чемодан тутырып куйганым инде, китәм дип тумыйм. Китсәң бармыйдыр инде. Менә китсәң, мен айтып китсәң, авыр вакытта ташлап китсәң бармыйдыр инде. Шуннан бирле, менә без инде типе каягына барсак та гел икәү. Гел менә без хоккейга да икәү барабыз, без киноны да бергә карыйбыз, без сәяхәткә дә бергә барабыз, бер җирдән дә аерылган юк, эшкә дә бергә барадыр идек. Түземлекләренең нәтиҗәсе озак көттерми. Мөнир аганы туган авылы мәктәбенә директор итеп чакырып кайтаралар. Әлфиясе дә рус теле һәм әдәбияты укытуга керешә. Кулга-кул тотынып, җиң сызганып эшлиләр. Шул яшьлекләрендәге бергәлек гомер буе дәвам итә. Хуҗалыкларын да парлап күтәрәләр. Алар күңелләренә якын һәр эштә бергә. Сабировларның умарталыгы бик матур җирдә урман аланында урнашкан. Менә шундый гөмбәле, җиләкле урын дип әйтәләр бу җирлекне. Әмма бал кортлары бик сак эш иткәнне ярата икән. Шуңа күрә безнең героебыз Мөнир ага бал кортлары янына кермәгез диде. Без инде операторыбыз белән аларны эш янына озаттык, ә үзебез читтән тыныч кына күзәтик әле. Бу Бакфаст тақымы быел сатып алып отводокка куштым мин аны. Менә хәзер алар кышка ничек килеп керәләр инде. Менә без аларны хәзер тикшереп карыйк әле. Менә шушы умарталар карау бик организмга бик рәхәтлек бирә инде, бик тынычлык бирә. Шунда хайран, кәефсез килсәң дә кәефләр кереп китә. Субханалла. Гел җитәкләшеп йөргәндә, әйткәләшкән вакытта ничек тыеп калырга икән үзеңне? Һәм иратны ничек җайлап кына менә үзеңә кирәген аңлатырга икән иратка? Хатын-кыз хәйләкәрерәк булырга тиеш әзрәк. Ул инде авырлык килә дә китә, әз генә сабыр итәргә кирәк. Гел яратышып, итешеп кенә торабыз дип әйтмим, төрле вакыт була бит инде. Саут саба шалтырамый тормый. Андый вакытта тоже әйтәсең, но ахыргысын әйтеп бетермәскә кирәк. Иң яхшы сүз ул сабыр итеп әйтелми калганы. Улларын тәрбияләгәндә дә әлеге алтын кагыйдәгә таянып, бергәлекне саклый Сабировлар. Өч ир егетне шук шаян чакларында тыю бик җиңел булмагандыр. Әмма үз хаталары аша килгән дөреслекнең кадерен аңлап үсәләр. Ничек итеп үгет насихат бирәләр иде әтиәниләр? Элек мине шук дип әйтәләр инде, шук малай дип. Төрле чаклар булды инде. Алай катыдашмыйлар инде, әтиәни иш инде. Тәртип бозган чакта мәктәптә ләгәдерийме соң? Ләгәдерей. Иделек анда мидер инде. Кайткач ләгә инде обязательно. Анда писмакка бастыралар иде. Иделегә, әтидән күбрәк инде. Ир туганнар арасындагы бергәлек дигән төшенчә, ул бик кадерле әйбер. Сезнең гаиләдә ничегрәк? Аллаһка шөкер бик әйбәт бездә. Гөр аралашып торабыз, кунакларга ирешәбез. Теп иркә кайтабыз постоянно. Вакыт булган сайын инде эшләп тә битә, һаман гел кайтып бетеп булмый менә. Гел аралашып торабыз инде. Эшебезнең генә үзебезнең группабыз бар. Менә эш бер туганбыз, эшебезнең группа бар. Без һәр көн сайын шушы группада хәлләребезне сорашабыз. Әзрәк инде шунда гына секретларны да сөйләшәбез. Серләрне һәм күбрәк шушы йортка кайтып, туган йортка кайтып, бергә булырга тырышабыз. Киңәшле эш таркалмас. Ир туганнар яңа эшкә алынамы, башка мәшәкатьләрне чишәсе бармы, иң әүвәл хәбәрләшеп алалар.
һәм бер-берсен үсендерә беләләр. Өлкән ул Русланның үз юнәлеше, төпчекләре Илнур да күңел салган шөгылендә. Уртанчылары Рөстәм исә балачак дусты белән тимер эшендә хыялларын чынга ашыра. Менә бу каян килеп чыккан димәктән, әти безнең хезмәт укытучысы булды. Шуңа күрә менә без инде хезмәт дәресләрендә, мәктәптә укыганда агач эшләрен, тимер эшләрен менә шулай авыл балалары бит инде без тотып, өйрәнеп эшләдек. Шуңа күрә эштән курыкмыйбыз, төрле инструментларны алып кулга тотып менә шулай эшли беләбез. Гаиләдә менә шушы хезмәт тәрбиясе дигәндә иң беренче нәрсәне күз алдына китерәсең син балачагыңнан? Шунда бер мизгел. Без эшләп үстек дисәм ялгыш булмас. Чөнки авыл җирендә үзегез беләсез, эш күп, ул инде элегрәк, бигрәк тә күбрәк ияле ул вакытта терлекләр хайран асрыйлары, авылда бәрәңге бакчалары да зур шулай бит. Шуңа күрә без инде әти белән әни эшләтеп үстерде дик, эшкә өйрәттеләр. Печәнен дә ашап торган идек, җәй буе бәрәңгесенә дә аны ярулар, ат белән дә эшләдек. Шуңа күрә инде без теге шулай эшләп үскәч, шулай тиештә шикелле дип уйлыйбыз һәм яңа бер дә укымыйм, аның нәтиҗәсе дә зур. Сабый чакта салынган хезмәт тәрбиясенең нәтиҗәсе яшь буында дәвам итсен өчен Сабировлар күпләп куян асрыйлар. Биредә хәзер бабай һәм оныклар төп хуҗа икән. Һәр кайсының үз җаваплылыгы. Шушы хезмәт дигәндә балаларга, замана балаларына ничек күнектергә икән хезмәткә, ничек шушы хезмәт тәрбиясен бирергә икән Мөнир абый? Башта үзең эшләргә кирәк. Әгәр дә син үзең эшләмисең икән, кушып кына булмый. Алар синең арттан иярергә тиеш. Мин аларга шулай булыгыз, тигез шулай дип әйтеп үстермәдем инде. Үзең эшләгәч, балага менә һәрберсенә мин көндәлек эшли торган эшне билгеләп куядырым, аны көн саен әйтеп тормыйм. Ул эшне ул бүген эшләргә тиеш. Менә аның көндәлек эше Боттштайн идәте дәрес хәзерләгән таш. Менә бусы улым синеке. Син буларны эшләргә тиеш бүген. Бүтән әйтмим. Эшеңне эшләдеңме? Эшләдем. Значит, ул инде аның истәлеген беренче работ белә инде. Анда монда барсак, Әлфия белән без хайран җирдек инде. Дәфтәр битенә язып калдырган список шуларны эшләргә. Алар шуны эшләп куялар да инде. Әлдә әйтәләр инде, моны эшләгәч инде без свободный дип теге. Миңа үскәндә бик эшнең авыр яклары бик эләкмәде. Абыйларның сөйләгәнен тыңласаң, аларны белән чагыштырсаң, мин элек мультфильм карап калайым, алар хайван каргашып китәр. Әллә нәрсә күп эш эшләмәдем башта, аннары Рөстәм абый да чыгып киткәч, аннары бөтен эш миңа калды инде. Ләккән чаклар була идеме? Менә Руслан абыеңа бит кайышның да тәмен татып карарга туры килгән. Миңа аларга караганда күбрәк тәрәккәндер инде. Чөнки иң шугы, иң усалы мин булганмын. Әниләр әйтү буенча иде нәрсә бар, бөтенесен атып бетергәнмен. Бөтен нәрсәне сүтәргә ярата идем мин. 12 яшьтә әниләр ял итәргә киттеләр дә, 12 яшьтә мине бер үземне шушы бөтен иңне тапшырып калдылар бер үземә. Иртәнге 5-тәме, 5-нче яртларда торып башта хайваннар карыйм, шуннан соң күрше Фәни апай сөт савып, сыерны савып чыгып китә иртә белән, шуннан соң сөтне сдавай итәргә дип урамга чыгарып куям. Көтүләрне куам, куяннарны карыйм, шуннан соң ул как раз безнең сентябрь аена эләкте. Сентябрьдә уку вакыты башына бит инде. Безнең сентябрь башында обычно бәрәңгегә җибәрәләр укучыларны. Шуннан бәрәңгегә китәм. Шуннан бәрәңгедән соң кичкә шул эшләр дүртләр тирәсенә кайтам, тиз генә хайваннарны карыйм, шуннан көтүләрне каршылыйм, ашарга да пешерәсе бар бит әле. Вот шунда әнинең рецептлар дәфтәрен алып, пиццаларда пешергән вакытлар булды инде шул вакытта. Ул Илнур бик шук булды инде. Ул креслоны китереп куеп, шкафның бөтен нинә түбәсенә хәтле менәдерие. Берсесендә полкасы тик пыялап булга ишеп, бөтен савыт сабалары белән җыгылып төште, үлде дип торам, җигереп килдем дә. Нишләтәсең инде? Әрле ундый вакытта әрләсәң дә әле авыртмадым икән дип, андый-мондый куркыныч нәрсә булмадым икән дип әйтәсең ишендә. Булгандыр ачуланган чакларымда, мин аларны үземчә ачуланырга тырыштым, әйтәдерим, улым, башкалар тәртип булса да сез тәртипле булыгыз, алайса без бит кеше балаларына әйтәбез, менә син тәртипле бул, Илназ, син тәртипле бул дип әйтәбез бит инде. Алар бит аннарысын ничек итеп әйтәм инде мин аларга, сез тәртипсез булгач дип әйтәдерим.
Балалар үскәндә тәрбия ничектер үзеннән үзе барасыман. Алар белән бергә зирәклек, сабырлык хәзинәсе тулылана тора. Ә менә киленнәр белән яраклашып яшәү, монда инде чын дипломат булу кирәктер. Әлфия апа, Аллага шөкер, киленнәрдән уңдык, үз кызларыбыз сыман дип куана. Шулай да бөтенләй тигез генә барамы икән килен кайнана арбасы? Әни белән хатын килеш алмаганда ничек җайларга икән араларын, Рөстәм? Вот сорау бу. Һәрберсе белән аерым сөйләшеп хәл итәргә кирәктер дип уйлыйм. Минем алай икесе арасында булган низакларны килеп биргәнем булмады. Дәресеңә әйткәндә, бәлкем ниндидер кичкенә генә әйтүләр булгандыр, бәлкем зарланулар булгандыр. Но ул вакытта һәрберсенә аерым-аерым ситуацияларны аңлатып, ул булай да, алай да була ала дип, шулай итеп майлап җибәрәсең инде. Ират кеше аны үзе генә беләдер. Но миңа алай проблемалар булмады. Ике арада алай килеп җирисе булмады. Әрләгән чаклары булмадымы шул пансине? Юк. Хәтерләмим монда вакытларны. Кияүгә килгәндә яшь кыз идем. Һәм манха бирәсе килми инде, әни мәктәптән шалтыратып, шубан камыр куя тора дигәч, әнинең бөтен каяндыр алып искә төшереп, Алла рәхмәте камыр куйдым беренче тапкыр. Сорамадым, әнидән шалтыратмадым, нитмәдем, мен куя белмим дип әйтмәдем. Мен алай дип әйтмим дә, оялам да. Алла рәхмәте белән булды ул камыр. Кайткыч нәрсәдер әзерләдек инде бергәләп. Но аннан карап бик күп әйберләргә өйрәндем мен. Әйе. Аннары тиз эшли, яни. Мәсәлән, бик кызу эшли ул. Тиз генә, аны бик яратып әйткән сүз изюм басуын бирде. Шуңа шикелле, шулай итеп кызу эшли, ул ягы бик ошый менә. Әни бик тәмле итеп хамыр ашлар өйрәтте инде миңа пешерергә. Алай белмидем әле студент чакта. Үземнең әнидә. Аларга карап нинди сыйфатларга өйрәнәсең? Аларга карап. Алар кебек дус тату яшәргә. Алар бер качанда алай кычкырышканнарын күргәнем юк. Менә 20 ел була кияүгә чыкканга, мартта. Бер качанда кычкырышмыйлар. Без дә шулай тырышабыз. Без ияләшкән өчен кибеткә авылга төшәсең дә китәсең. Әбисендә әни бизәнә. Мәктәбәне сез бер кая барасыңмы? Юк ди, кибеткә төшеп менә әнинең бер качан да аның бизәнмичә, матур итеп киенмичә кибеткә дә, авылдагы кибеткә дә төшкәне юк. Шуңа күрә аннан бик күп әйбергә өйрәнерлек менә әнигә. Ул һаман аның киемнәре матур, һаман теге син киеп кайтсаң да ул синең матур күлмәгеңне күрә, теге менә аның белән матур йөзекләр, беләзекләр турында сөйләшергә менә шундый теге әбиләр шикелле түгел әле ул әби дип әйтәсе килми әнигә. Яшь кызлар шикелле. Әни шундый безнең. Кайнанам әни менә атна сайын әниләргә төшәдер, җыелышып Хайдар абыйлар үзләре эш балада 2-5 без шулай 5-10 кеше килеп төшә. Җыртагы килендә бер сүз әйтмәде, әйтсә төшеп булмый бит Фәридә. Шулай иттереп, анда әни тәмле әйберләр пешереп тора. Әле шундый кызыклар мәктәптән кайтабыз да теге суббота көн төшәбез инде әниләрнең хәлен белергә. Икенче көнне малайлар әйтәләр, Руслан инде, әни әйдә дәвәниләр исен чыгарыга әле дип инде. Руслан белән кыстыбый пешерәбез, ул пешереп тора, әйләндереп, алып, мин ясап тәгәрәтеп торам. Менә шулай иттереп дус булып яшәдек без. Суда яшала самна, мисине куми туздами, асы суд ала самна. Оныклар дәвәниле, бабайлы, әти-әниле йортның төсен, җанга газиз ахаңын тоеп, бала чактан сиңгән тәменең кадерен күреп үсә. Эштә дә, ашта да, ялда да бергәлек үрнәге күз алларында. Бу буыннан буынга күчүче асыл хис. Әби белән бабай нинди алар сезнең? Матур. Матур. Әйбәт. Справедливыйлар. Гадилләр име? Һаман саен бирәләр, пешерәләр, тәмләберләр. Бергәләп пешерәсезме соң? Нәрсәләр пешерәсез? Кыймак, бәлеш. Әби белән бабайга нинди теләкләр әйтер идегез? Озак яшәсеннәр. Шулай матур калсыннар. Картаймасыннар. Алисе, бик еш кайтасыңмы җиләкләр җыярга? Әби бабай янына. Кайчан ничек була. Кичкенә вакыттан һаман куяннар карый, көтүләр саклый бергә.
Шуңа күрә хайваннар яратам. Хайваннар врачы булырга булдым. Сабировларның нәсел-нәсәбе, гаилә учагы хакындагы аралашулары иркен бакчаларында кояшлы аланга кырылган табын тирәли дәвам итте. Мөнир аганың бер туган апасы Фәридә ханым да юлы төшеп, хәл белергә кергән җирдән әңгәмәбезгә кушылды. Әти-әниләрен искә алып, бүгенге кыйммәтләр хакында гәпләштек. Без семьяда 7 бала үстек. Безнең семьябыз бик тату яшәде. Безнең әти үзенең киңәшләрен бирде. Әни шуны үтәде һәм бездән шуны таләп итте. Безнең Мөнир инде ул малайлардан типшек булгач, аның эше тагы да күп булды. Ул бөтен бозауларны карады. Бездә кем эшләсен, бу эшләсен дигән сүз булмады. Әйткәнбез әти белән әни, без шуны төгәл үтидергәнек. Безнең Мөнир гармон уйнады инде, киленнәребез җырчы булды. Без яшәгәндә дә төп йортка да гел җыелдык. Төп учак безнең менә шушы авылдагы төп йортта. Әти-әниләр янында кайтып, шушындагы аларның җылысын алып, аларның мәхәббәтен алып, без инде менә шушы үзебезгә бер никадәр энергия топлап, үзебезгә аларның киңәшләрен алып, менә шулай алга таба яши бирәбез. Гаилә тулы бөтен җылы учак булсын өчен эшләргә кирәк, икең дә шул учакны сакларга кирәк дип уйлыйм. Учак кайнар бит инде ул. Суык вакытны бөтен җаны ясе шушы кайнар җылы җиргә җыела бит. Менә гаилә ул шушындый учак шикелле җылы булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки ул бөтен кеше анда җыелсын өчен. Бу җылылыкны кем саклый соң? Бу җылылыкны иң беренче чиратта әти белән әни саклый. Һәм менә шушы әгәр дә инде синең учагың җылы икән, синең гаиләңдә татулык, тынычлык икән, якты чырай икән, менә шушы учакка җыелалар инде. Безнең чыракта инде, бу чыракта безгә кем җыела инде? Шушы балаларыбыз, үзебезнең балаларыбыз җыела. Туганнар җыелалар, үзебезнекеләр, дуслар киләләр. Менә мин үзем шулай дип аңлыйм. Гаилә белән бергә җыелгач, менә Ирек Абдрахмановның бер генә куплет шигыре искә килеп төште. Мәхәббәтле пар канатлар гаилә кырсыннар. Сау сәламәт нарасыйлар туып торсыннар. Илләребез тыныч булсын, афәт килмәсен, бербезнең дә ишегеннән кайгы кермәсен. Һәр гаиләнең үзенә генә хас бер мөхите була. Бу табигый әйбер. Сезнең гаиләдә дә бар ул. Менә учак дигәч, ни өчендер сезнең янда утырганда шундый фикер килде башыма. Гаилә учагы бит ул салкындан күшеккәндә сине җылыта торган, эсседән әлсерәгәндә җаныңа сихәт бирә торган җиләс бер шундый рәхәтлекне бирә торган урын булырга тиештер. Менә шушы урынны, шушы җирне сезнең балаларыгыз шушы төп нигезгә кайтып, үзләренең күңелләренә рәхәт алалардыр дигән фикергә килеп, без юлга кузгалырбыз мөгаен бүген. Наласа авылы кие белән башлаган идек бит бүгенге тапшыруны. Сагынуларым, сагышларым, син генә уйларымда дип төгәлләнәм әле. Дөрестән дә менә шушы сагынулар, сагышлар туган йортка кайткач басыла торгандыр мөгаен. Инде шушы сагынуларны баса торган урын безне бүген караган һәр тамашачының гаиләсендә булсын иде дигән теләктә без саубуллашабыз бүгенгә. Киләсе гаилә учаклары нинди булыр? Анда нинди көйләр җырланыр? Монысын вакыт күрсәтер. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Бик матур итеп менә шулай бакчага әле өстәл кырганыгыз булмаган да. Әнинең больниста яткан вакыты булды. Шуңа күрә менә мин шуны телим. Әти белән әни монда озак итеп уртак бергә булып, бер-берсеннән аерылмыйча яшәсеннәр. Чөнки без кайтып керәек, әти бер үзе монда инең бөтенләй кояшы юк шикелле караңгы. Шуңа күрә бу ий һаманда әни белән әтисез булмасын бер кайчанда дип әйтәм. Менә без кайтып кергәндә шундый рәхәт икесе бергә безне каршылап торганда. Шушы рәхәтлекне әле озак итеп тоеп яшәргә язсын.